Исәнмесез, эфирде Татарстанның көне-көншығыш хабарлары, студияда Лилия Сәлимжанова, бүгінгі программада. Береде шіркелер көз охрына қадар бізілді, холық ісі оңайсызлықлардан зорлана. Не үшін коммуналь қызметлер әлігі көп қотлы ерте шаушыларының проблемаларын хал етмей? Гулькина оулы холқы не үшін бұршуға қоған, туан тілләр үшін битараф болмаған зейлелер шуаш тілінде диктант язды. Акцияны кім хуплады? Сәуде өлкәсін ауыл хужалығына олыштырған күңілі атышлы хүнер 6 йыл ішіндә баулы фермері тірліклерінің бош санын 5 тапқырға диярлік орттырған. Түбән мақтамада ешаушылар шоң суға Садовай урамындағы 17-ші йырт 80-ші иларда түзілген. Шул шырдан берлі онда біргіне капитал ремонта ясалмаған. Бұ вақыт ішінде түбәді оғашлар өсерге үлгірген, әпадвалда іскі тұрбалардан суаға. Ондан шыққан шоқшы із фатырларда ешаушыларға тулы көкірек білен хава суларға қымаушалый. Холық телекомпанияға бір мүрәжағат еткен едейінді. Сюжет эфирға шыққаш, коммуналь қызметлер проблемаларыны хал етерге уәғда берді. Әммә өзгәрішлер хаман юқ. Мәңгілік дымлық нәтижесендә фатирларда шіркелерден тыш күгәрек һәм шоқшы исте бар. Соңғысы Садовый урамындағы 17-ші йырт подвалынан шыға. Бирде иске торбалардан су ағып тұра. Тәрәзә ашып шоқшы истән құтылу мөмкин түгел. Ул күрші йыртларға һәм хәтта балалар мәйданчығына да торылған. Халық мондай шартлардан шын-шынлап орған. Күршілер документтар белән хакимият бусағаларын бер генә тапқыр таптамаған. Нәтиҗәсе генә юҡ. Әммә бу кеше тормышы өчен ҡурҡынысҡа әйләнеп бара. Дымлыҡ сәбәпле электр шыбықларында өзіліктер көзетілі, резеткалардан ұшқынлар себілі. Александра Леонтьева пәндешәмбі күнні дәрәші компанияға барып, подвалда жиылған суны суыртыр үшін хориз айзған. Коммунальшылар үшлеріні шулы қотнада бошқарға уәғдә бергәннәр, әммә халық сүзләренше бір кімді келмәгән. Ханым яна дәрәші компанияға юнәлі, һәм 15 минуттан соң яхшы хәбәр белән әйләнеп тә қайта, эшне иртәгә башлаячаклар. Түбәге дә дәғуәләр бар, онда томырлары белән өстлікні жимиріп оғашлар үсә. Барлыққа килгән ярықлар оша йыртқа су үләге, түбәнне киләсе йылға ясарға планлаштыралар. Ә әлеге юғары қотларда яшәүчеләр хава торышын түбәләрдә барлыққа килгән үзгәрешләр буйынша билгели. Моңа кадәр ЮВТ-24 бу йырт турында сюжет төшергән иде. Ул чакта идарәче компания агымдагы йылның 1 августыннан йыртның комфорт идарәче компаниясенә түгел, ә 11 ЖЭУ-ға карауын хәбәр итте. Узған компаниядан әлігі ешмаға йыртына түгіл, оның бүтін проблемаларда көшкен. Нені де болса, әшілер башқару үшін оқша керек, яңа компанияға түләулер көптен түгілгіне келе башлаған. Йырттағы проблемалар 1-2 йыл дәуіріндегіне барлыққа келмеген, шоңа көрә оларыны 1-2 ой ішіндегіне хал етіп болмай. Оқша жиылу білен идарәші компания мүмкін болғанның барсында әшілерге уәғда етті. Илдә халық санын алу бара, аның төп этабы 2021 елның 14 ноябренә кадәр дәвам итәчәк. Халық санын алу Россия тарихында 1 тапкыр өлешчә цифрлы була. Исәпкә алучы ишек шакыган шук, барысында мөстәкыйль рәвештә дәүләт хезмәтләрендә башкарып чыгарга мөмкин. Катнашу өчен компьютер яки смартфон кирәк. Оға таба порталга керергә, шәхси кабинет булмаган очракта теркәләргә туры киләчәк. Халык санын алуны узарга хезмәтен сайларга, анкета тутырга һәм ахырдан тәмамлау төймәсен босарға керек. Қолданушы рұқсаты білен мәғлүмәтлерінің бір үліші, мәселен, диварлар материалы, хам юрт түзіліші датысы, хар кім үшін ошық базадан тұтырла. Шолыра үшілі электрон есепке олып көп вақыт тәліп итмейшек. Охырдан почтаға яйса кісе телефонына, юрт хужалығына QR-код шулай ғойленің хар әғзесіне цифрлы код келешек. Бұ кодларыны Росстатта язмалар қобатланмасын үшін есепке олушыға көрсетірге керек болашақ. Зейлілер шуаш тілендә диктант язды. Білім беру акциясында Гулькин ауылы халқы қатнашты. Нәк менә шушы тұрақ пункты әлеге тіліне үйрену білім беру программасына кертілген бірден бір мәктеп орнашқан. Гулькин ауылында яшәүчеләр диктант язу өчен парталарға утырышалар. Бу көнне 2 дистәдән артык ауыл кешесе республика акциясенә кушылды. Үз белемнәрен тикшергә килүчеләр арасында Елизавета Куренкова да бар. Ул милләте буенча чуваш һәм туган теле өчен шын күңеленнән борчыла. Шуңа күрә акциядә теләп катнаша. Мәктәпләрдә чуваш телен ата-аналар сорауы буенча укыта башлаганнар. Атнага 3 тапкыр башлангыч сынып укучылары чуваш телен өйрәнә. Моннан тыш өстәмә дәресләрдә балалар халык уеннары һәм җырлары белән күңел ачалар. Быйыл Гулькин мәктәбе Татарстанда яшәүче халыкларның телләрен, ғөрөф-ғәдәтләрен, мәдәниәтләрен саклап калуга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны тормышка ашыру өчен грант тоткан. Димәк, балаларның туган теленә өйрәнү мөмкинлекләре тагын да артачак.
Коронавирус инфекциясына қоршы вакцинация дәвам итә. Охалатлар бригадалары хезмәткәрләрне вакциналау өчен предприятиелар һәм оешмаларга килә. Шундый бригада Баулының үзәк базарында да эшләде. Анда эшмәкәрләргә Спутник V препараты белән күмәк вакцинация оештырылды. Ковидка қоршы вакцинация процедурасы алдыннан пациент терапевтка күренә. Оның артериаль қан басымын һәм сатурациясын үлчиләр. Дилшода Шерназарова сәламәтлегеннән зарланмай, хроник ауруларда юк. 18 елдан артык ул базарда эшли, кием салым сата. Күн сайын сатып алучылар белән элемтәгә керә. Шуңа күрә коронавирустан рик кыстырга тәвәккәлләгән. Вакцинацияның беренче этабыннан соң 3 атна узгач эшмәкәрләр Спутник V-ның икенче компонентын да бирдә ала алачак. Медицина күзәтүе кабинетына бер юлы 2 эшмәкәр кертелде. Олар барсы да вакцинация узарга күптән түгел, чикләүләр кертелгәннән соң гына карар кылганнар. Базарда барлыгы 70 эшмәкәр эшли, шуларның 20-дән артыгы вакцинация процедурасын элегрәк узган булган. Қолдықлар шимал да була ола. Нәк менә шундый фикер циркуляр иқтисадының негізі санала. Леногорск районында иске автомобиль покрышкалары жию башланды. Әбір предприятиенің хизмет күрсәтү цехында оларны эшкәртү өчен жиһазлар урнаштырылды. Иске шиналарны жию проектында беренче булып Леногорск нефтчеләре катнашты. Леногорск нефть идарәсенең җитештерү хезмәте күрсәтү цехы хезмәткәрләре һәм яшьләр шин 2021 экологик акциясе үткәрелде. Зур трамплин территориясыннан 300-дән артык йөк машинасы шиналары җыеп алынды. Берничә сәгать буе бу урынны автомобиль покрышкаларыннан чистарту эшләре барды. Алар бирдә совет елларында ук барлыкка килгән. Вакыт узу белән әлеге урын санкцияләнмәгән чүплеккә үрелгән. Зур трамплин 1975 елда төзелгән. Файдаланылган автомобиль покрышкалары ярдәме белән грунтны ныгытырга булганнар. Әмма вакыт узу белән җир барыбер ишелә башлаган. Эшкәртелгән автомобиль шиналары куркыныч калдыклар категориясенә керә. Кояш астында җылынып, алар әйләнә тирән мөхитне агулаучы химикатлар бүлеп чыгара. Ә бу үз чиратында кеше өчен җитди авыруларга китергә мөмкин. Шуңа күрә шиналарны эшкәртү һәм киләчәктә аларны икенчелек куллану бөтен нефть төбәге өчен гаять зур экологик һәм икътисади файда китерәчәк. Территорияны масштаблы җыештыру нәтиҗәсендә иске резина тиелгән 6 үз бушатқыш, ягъни 11 тонна қолдық шығарылды. Цехта иске шиналардан резина шиплар ясарга мөмкинлек бирүче жиһаз урнаштырылган. Автомобиль шиналарын жыю буенча акцияны Леногорскиларда хуплады. Экологик акция Ознакай районында дәвам итте. Жылган материал шулай ук Леногорск нефтка эшкәртүлгә китә. Аннары ул Танекада резин модификацияләнгән битум җитештерү өчен шимал булачак. Татнефть компаниясенең бу проекты циркуляр икътисадка өчен адым санала. Киләчәктә әлеге күренеш һичшиксез гадәтигә әйләнәчәк. 2021 ел башыннан Әлмәттә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузган өчен штраф түләмәүчеләргә административ хокук бузулар турында 549 эш кузгатылган. 73 хокук бузучыга административ арест салынган, 310-сы 2 тапкыр административ штрафка тартылган, ә 60 хокук бузучыга мәҗбүри эшләр билгеләнгән. Татарстан дәүләт автоинспекциясе штраф салынган көннән алып 60 көннән дә соңга калмыйча түләнергә тиеш дип искәртә. Бурыч вакытында ябылмаса, штрафны икеләтә түләргә туры киләчәк. Хукук бозучыны хәтта административ кулга алырга яки 50 сәгатькә кадәр мәҗбүри эшләр билгеләргә мөмкиннәр. Административ штраф турында мәгълүматны gibdd.ru яки госуслуги.ru сайтларыннан алып бурычны түләргә була. Терлекчеләр кышка әзерләнә. Быел корылык сәбәпле алар малларга азык әзерләү белән бәйле авырлыкларга юлыккан. Безнең киләсе сюжет героебыз да искәрмә түгел. Кайчандыр Баулы районы фермеры сәүдә өлкәсен авыл хуҗалыгына алыштырган. Крестьян-фермер хуҗалыгы булдырып, 6 ел эшләү дәверендә терлекләрнең баш санын 5 тапкырга диярлек арттырган. Рафис Ибрахимовның эш көне иртәнге 4-нче яртыда башлана һәм кичке 7-дә тәмамлана. Таңнан алып караңгы төшкәнче ул фермада тир түгә. Рафис Ибрахимов үз хуҗалыгында бөтен эшне диярлек үзе башкара. Тракторда пишән ташы малларны ашата. Аның хуҗалыгында 2 сыер савучы һәм фермерның 10 кулы терлекче Самат Булатов эшли. Фермер 20 баш мөгезле эретерлектән башлаган. Хәзер аның хуҗалыгында алар саны 94. Рафис Ибрахимов үз хуҗалыгын техника белән дә тәэмин иткән. Бүгенге көндә аның 3 тракторы, 1 комбайн һәм 40 эшләрен башкару өчен кирәкле җиһазлары да бар. Башка крестьян-фермер хуҗалыклары җитәкчеләре кебек үк Рафис Ибрахимов эссе җәй сәбәпле кыйнакларга юлыккан. Эре хуҗалыклар үзләрен азык белән тәэмин итә алса, вак хуҗалыкларга җыелган акчаларын сарыф итәргә туры килгән. Авыл хуҗалыгы күп көч һәм сабырлык таләп итә, моны фермер үзе дә аңлый. Әмма 6 ел элек ясалган адымы турында һич тә үкенмәй.
Зейлерінің шүлмәк есау ұсталығы бойынша бұшлай дәрісілер олы мүмкінлігі бар. Оларыны 56 яшлік ұстау өткері. Яратқан ұшы білән ұл ғымыры бойы шығылуәне. Әхәзір башқа кішілерге де ғынырын өзлештірге ердәм еті. Дәрісілер нешік ұза хәміне үшін ұстауға яратқан шығылы білән ойлышыға туры келген. Глина – такой материал, который тянет себе, манит себе. Роберт Хабибуллин шүлмәк ясау үшін бірінші қараштан ұқы яратқан. Болшықтан үшләнмәләр ясау білән ол 34 ел әлік шығылына башлаған. Хәтті қошандыр іптәшләрі білән өз жетіштіруін болдырған. Әмі 90-шы ларда барлыққа келген қиынлықлар бұл үштән барқағарға мәжбүр еті. 32 елдан соң бітарап болмаған кішілер ердімін білән ол ене яратқан үшіні әйләніп қайта. Хәзір Роберт болшық білән үшләуінің барлық нешкәліклерін біле. Оның кішкені үстіханәсі гаражда орнашқан. Бердегі жиһазларыны да өз қолары білән ясаған. Болшықтан бір ғана предмет ясау үшін бірнеше күн уақыт кетті, әмме нәтижесі бары тек соқлануына ұята. Ұстаның қызметтері ықтибарсыз қалмаған, қолдан ішленген әйберлерін сатып оларға, яки оларыны өзлері ясарға тілеушілерінің саны күннен күн орта. Болшықтан әуелеп ясау қол моторикасын өстірем, әлігі ғынырының қойдасын ұста өзі де осызықлап өтем. Ә көңілге яқын кіші жетекшілігінде олып барған шұғыл, тағын да көңілдерек өзлештірілі. Татарстанның көне-күншығышында болған оқиғаларыны һәр күнне телекомпанияның рәсми сайтында күзетіп тұрға мүмкін. Эфирде яңғыраған барлық хәбәрләрне интернетте да оқырға була. Мұның үшін смартфон камерағыз белән QR-кодны төшіріп алып сайтқа кергә кирәк. Бирдә сез барлық тапшырулар, кызыклы мәгълүматлар белән таныша аласыз. Үзегезне борчыган сорауларны юллау мөмкинлеге дә бар. Экраннарда күргән номер буенча WhatsApp-та хәбәр калдырыгыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сөйләшәм, исән-имин булыгыз.